Сәлем дусларым, сезне гадәттәгечә әкиятләр тыңларга чакырам. Әкиятебезне башлыйбыз. Бакчада бер алма агачы үсеп утырган. Аның әле бер тапкыр да алма биргәне булмаган. Я җиткәч, ул бер типкенә чәчәк аткан да алмага берләнгән. Олы агачлар бик сөйгәннәр, кортлар ияләшмәсен дип, көндез дә, төнлә дә аны саклаганнар. Көзгә алма бик матур булып кызарып пешкән. Уңы җыяр вакыт җиткәч, аны да агачыннан өзергә булганнар. Ләкин алма, миндәй матур алма өзеп ашар өчен түгел, дигәндә яфраклары арасына качкан. Шулай бер заман бөтен бакчага бер алма булып калган. Шуннан соң ул: "Күрдегезме инде, куркаклар? Мин әле матур гына алма түгел, мин әле батыр алма. Шундый зур бакчада курыкмыйча минем шикелләр генә кала ала." Бүтәннәр аның соңгы сүзләрен ишетмәгәннәр. Аларның кышка әзерлек эшләре башланган. Яфракларны коясы, ботакларны корткыч бөҗәкләрдән чистартасы булган. Мактанчык алма нишләгән дисезме? Әйдәгез минем дусларымнан сорап карыйк әле. Бер карга эшләп килде, алманы шыгылы, агач җыгады. Алма үзен бик яраткан, мактанчык булып чыккан, ләкин салкынлар башлангач, ул туңган, ямьсезләгән һәм бер кешегә кирәк булмаган. Күрдегезме? Нинди оста әкиятче дусларым бар минем. Хәзер сезгә әкиятнең дәвамын мин дә сөйлим. Шулай итеп, башка алмагачлар мактанчык алманы тыңлап та тормаганнар. Аларның кышка әзерлек эшләре башланган. Яфракларын койганнар, ботакларын корткыч бөҗәкләрдән чистартканнар. Шул арада күптән җае чыкканын гына көтеп торган алма корты әкрен генә менгән дә алманы тешләп тә алган. Алма авыртуыннан үрле-кырлы сикерә башлаган һәм агачыннан өзелеп җиргә төшкән. Анда инде бер генә түгел, әллә ни хәтле корт кимереп бетергән үзен. Менә шулай, дусларым, мактану яхшыга илтми, шуны онытмагыз. Арагызда әкиятчеләр булса, мактанмыйча гына әкиятләрегезне Шаян ТВ почтасына җибәрә аласыз. Мин аларны башкаларга да сөйләрмен. Бүгенгә сау булыгыз. Үлем.